Авылдан бик ерак иде дейләр. Фронт сызыгын, комсыз сугышны. Алай икән, ник соң ул сугышны, уйласаң да кыса сулышны. 100дән артык солдат өйләренә ни сәбәпле кайтмый калган соң? Яшь хатыннар ирсез, һәм малайлар ник әтисез калган аннан соң? Нигә соң ул сугыш авылдагы һәрбер йортны 1000 кат тетрәткән? Хирурглар ярчыкларны һаман чүпләп бетер алмый күкрәктән. Яудан соң да ник солдатлар түгел, үлем кәгазьләре агылган? Я кем әйтә ала? Ул сугышны узмаган дип безнең авылдан.